Әлеге форматта әдәби әсәрләрен тикшерүгә, тәнкыйть сүз әйтүдә беренче тапкыр катнашам һәм бик җитди карыйм бу әйбергә. Гаепләнүчеләрнең дә әлеге процессны минем кебек үк җитди кабул итүләрен һәм әдәби иҗатны, әсәрләрен үзләренең чынлап торып куштырнаклар эчендә җинаять эшләре дип кабул итүләрен, дәвам итүләрен телим. Һәм инде беренчедән мин аларны шушы буынны үткәннәр белән бәйлисем килә, үзләрен дәвам иттереп карауларын телим. Татар әдәбиятында булган традицияларны санга сугуларын телим. Тел стиль чараларына, тел ягыннан зәвыклырак булуларын телим, игътибарлырак булуларын телим. Аларга бик зур өметләр баглаган хәлдә, менә шушы карашлардан чыгып, тәнкыйть итәргә җыенам. Интеллектуаллар эше юктан гына барлыкка килмәде. Безнең әдәбиятта еш кына күңел ачу өчен языла торган әсәрләр, алар ниндидер кискен хис-тойгыларга хоррор стилендә язылган әсәрләр күбәеп китте. Һәм менә шулар арасында яшьләр чын мәгънәсендә интеллектуаль проза әсәрләре язып, әдәбиятка керә башладылар. Һәм без аларны хөкем итү түгел, киресенчә, аларга ярдәм итәргә тиеш. Шушы эш килеп чыккачтан минем хәтердә бер борынгы риваять яңарды. Борынгы Булгарда бик талантлы, сәләтле, акыллы кешеләрне син Тәңрегә ныграк кирәк дип, алардан котыла торган булганнар, асып куя торган булганнар агачка. Алар ниндидер бер менә йола корбаны ролен үтәгәннәр. Менә бу ритуал, бу йола кайчан беткәндер, ләкин беткән инде, ләкин ул безнең күңелләрдә һаман да саклана дип әйтимме. Һәм ничектер менә акыллы кешеләргә карата, хәтта әсәр язганда әсәр янына ниндидер интеллектуаль повесть, интеллектуаль хикәя дип куясың икән, ул инде безнең җәмәгатьчелектә шунда ук ирен читендә елмаю уята. Шуңа күрә менә аларны киресенчә безгә кабул итәргә өйрәнергә кирәк. Басыгыз, суд кирәк. Отырсагыз да ярый. Яргылау эшен башлыйбыз. Яргыла дигән сүз инде ул бик борынгыдан килгән төрки сүз. Татар сүзе дип тә әйтергә була име. Ярлы кагыл дип үзем һәм әнкәмне Худам дип Ходай ялвара, ярлы кагыл кичерегез, амнистия сагыз дигән сүз. Яргылау. Шүкеш белән суга дип язылган. Курыкмагыз, ярыймы? Гаепләү эше белән таныштыру өчен сүз гаепләүче, язучы, Чаллы төбәгенең иҗат итүче шагыйрә, яңа исем лабораториясе остазы Лилия Гыйбадуллинага бирелә. Рәхим итегез. Минем сүземне сораудан башлыйсым килә. Сез бу җинаятьне аяк акыл белән һич кем һәм һич ни басымыннан, тәэсиреннән гайыр кылдыгызмы? Сез бу җинаяткә әзерләндегезме? Алдан планлаштырылган җинаятьме бу? Әллә кызуканлылык белән генә ясап ташланган гамәлме? Әзерләнгәнсездер дип чамаладык, шулай бит. Шулаймы? Әзерләндегезме? Һәм бу җинаятьне планлаштыруда, әзерләүдә тагын кемнәрнең кулы уйнады? Сезгә ярдәм итүчеләр булдымы? Юк, беркемдә. Беркемдә ярдәм итмәде. Татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлеге ярдәм итте. Тагын башкаларның да кул уйнаган кебек тоела миңа монда. Бундый олы җинаятьне әзерлексез генә сообщниклардан башка гына башкарып чыгып була торган кебек тоелмый. Үзегез генә инде, әйме? Бу минем текстта бик күп җирдә төзәтмәләр мин сизеп алдым дип әйтик. Күп очракта, күп җирдә мин язган сүзләр түгел, минем җөмләләр түгел. Шунда искәртеп үтәсем килә. Редакцияләнгән. Димәк, редакцияләнгән, кул уйнаган текстлар инде бу, шулаймы? Без инде сезнең иҗат әдәби әсәрләрне әдәби иҗат буларак, әле интеллектуаллар эше буларак тикшерәбез икән. Мин инде уйлыйм, монда татар әдәбиятының да кул уйнагандыр дип. Сез аны укып,
Кайсы бер язучылар белән хәтта танышсыздыр да дип гоманларга базнат итәм. Сез кайсы язучыларны укыганнан соң бу әсәрләргә алынырга булдыгыз? Дөресен әйтегез әле. Мин үземнең хикәямне язганда берникадәр дәрәҗәдә Фатих Әмирханның Мустафа исемле хикәясен истә тотып язган идем. Сез бит әле анда хәтта Хәсән Туфанны да телгә аласыз, әйме? Эпиграфта хәтта Хәсән Туфанның шигырендә кулландым. Әле ул шигырь язылуының елы да күрсәтелгән. 37 ел. Ильяс, сез? Мин сезне менә Гали Рәхим белән таныш булуда да гаепли алам. Минем шундый шигем дә бар. Минем бүген тәкъдим ителгән парчалар миндә алар күбесе Ходи Токташ иҗаты белән илһамланып, аның шигырьләрен укыгач язылган инде күбесе. Шуңа күрә минем өчен Токташ татар әдәбиятендә аерым бер урын алып тора. Сизелә. Ә сез Гали Рәхим белән таныш түгел димәк? Алай тирән дип әйтмәсен. Мин сезгә танышырга киңәш итәр идем. Сез Мин иҗатын бетерәм. Аның иҗатыннан илһамланам. Мин үзем ниндидер язучының тәэсирендә яздым дип уйламыйм үземнең хикәяләрне, ләкин бик яратып укыйм Әмирхан Юнуди, шулай ук Шәриф Камал, Нурихан Фәттах әсәрләрен. Һәм бүген язучыларны да укыдым. Яхшы. Ә сез бу җинаятны кылганда, аның нәтиҗәләре турында уйладыгызмы? Сезнең бу җинаяттан соң татар әдәбиятына, укучыларга нинди тәэсир булырын уйладыгызмы? Җинаят нәтиҗәсе турында уйламадыгыз димәк. Кызганыч. Әзерләдек дидегез бит. Кызганыч, һич шиксез, мондый җинаят ул әзерлексез башкарыла алмый. Кызыкканлык белән генә. Бу җинаят өчен алдан әзерлекле булу таләп ителә кебек тоела миңа. Һәм сез менә шушы үзегез дә санап үткән, бәлки әле әйтеп тә бетермәгән исемнәр, шәхесләрне дә үзегезнең иҗатыгызга, җинаятыгызга катнаштыргансыз кебек тоела миңа. Мин сезне нәрсәдә гаеплисем килә, чынлап торып. Сез вакыйгаларны, ниндидер хәлләрне татар укучысына ул күнеккән, ул кабул итә алган, гасырлар буе менә сез санап үткән язучылар, аны тәрбияләгән укучыга ниндидер катлаулылык белән, ниндидер ясалмалылык белән тәкъдим итәсез кебек тоелды миңа. Аеруча менә ихтыяр сезнең әсәрегездә, әйтик, беренче җөмлә. Ялангач калган усак кәүсәләре җилгә каршы тора алмыйча, аның әмренә буйсынган сыман кабалана калтыраналар. Мин инде җөрьәт итәм, ялангач усак кәүсәләре дип алып китүне. Һәм җилгә каршы тора алмыйча булгач инде, аның әмренә буйсынган сыман ансы артыграк кебек тоела. Аннары шушы кызыл юлда үзенең җеп үзәрлек хәле калмаса да нияте исән калган иптәшләрен коткару, бары тик шул гына аны колакларыннан өстерәп барадыр кебек. Колакларыннан өстерәү ул бу урында урынлы кулланылган микән? Сез ничек уйлыйсыз? Минемчә урынлы кулланмагандыр, чөнки мин бу әсәрне язганда андый сүз язмаган идем дә, бу мөхәррирнең булса кирәк өстәмәсе. Аха. Кемне шул әйткән? Димәк, сезнең әле Нахак гаеп. Алга таба Ильясның парчаларында да анда яшьлек, алсу таңлы яшьлек инде каядыр бик еракта калып уфукка баткан. Ә бит ул яшьлектә никадәр таң кызлары янымда булды. Менә бу дигән сүзне сез үзегез яздыгызмы? Әлбәттә. Нигә түгел ул, әйе. Рәхмәт, Казый әфәнде. Айзиләнең хикәясендә. Дөресен әйтим, бу хикәя Айзиләнең биографиясыннан чыгып язылганын мин тойымладым. Ләкин менә көпчәк өстендә утыру, автобуста булу һәм төп эшкә кирип китәр алдыннан, төп җинаяткә кирип китәр алдыннан шулай иттереп эз бутау, юл бутау дип әйтим инде мин. Укучыны юлдан яздырган ниндидер илмәкләр кую омтылышы, ында мин сезне гаеплисем килә. Әйтик, колакчыннар, пианино, көпчәк өстенә утыру, дыңгыр автобус, аның әле Казан һәм Апас автобусы булу.
һәм әнкәй йөзегенең дип әйтегендәйме, ярты йөрәкле булу. Менә мине ничектер ышандырмады. Чөнки йөрәк символы ул буында булгандыр дип уйламыйм мин. Бу сезнең уйлап чыгарылган җинаятегезме? Юк, ушунан да бар. Onun üstüne minем әнкәй, әбием киедергән иде. Һәм шул исегән, болгайга şimdi миңа диде. Ул чынлап та ярым йөрәк рәвешендә иде. Гаҗәп. Мин инде сүземне озакка сузасым килми. Гөлназ Әхмәдиеваның хикәясендә мин гомумән ялгызлык пропагандасы күрдем. Мин шул җинаяттә дә гаеп исем килә Гөлназны. Аннары 27 яшьлек хатын-кызны ул инде шул хәтле олы итеп күрсәтә. Ул хәтта беренче мәхәббәтендә оныткан икән. Алар бер-берсен хәтерләмиләр икән 27 яшьтә. Беләсезме, миңа 37 яшь. Мин бала чагымда очрашып йөргән малайларның, егетләрнең һәрбер сүзенә тиклем хәтерлим. Аларны 27 яшьтә дә менә Казый әфәнде ялганларга бирмәс, аны хәтта 87 яшьтә дә онытылмый торган мәгълүматлар кебек тоела бу миңа хисләр чын булса. Менә шундый ясалма моментлар. Ә сез ни өчен аның яшен 27 дип билгеләдегез? Менә нәкъ яшьлектән чыгу дип әйтәмсең инде. 35 яшькә кадәр гәрчә яшь кеше булып саналса да, яшьлектән чыгып баручы хатын-кызны сүрәтлисең. 27 яшьтә хатын-кыз яшьлектән чыгып бара дип саныйсыз? Дип саныйм. Шул ул вакытта шулай саналамыдыр бәлки язганда. Аннары тагын бер әйбер бар. 27 яшь дигәндә ул татар укучысы өчен, гомумән татар халкы өчен аерым бер мәгънәгә ия яшь. Мин инде бу урында Тукайны күз алдында тотам, мин генә түгел. Менә андый саннар куйганда, исемнәр куйганда хәтта, менә мондый детальләр керткәндә, мин сезгә бик сак булырга киңәш итәр идем. Чөнки безнең әдәбиятта калыплашкан шундый символлар бар. Бик кадерле булган, бик мөһим мәгънәгә ия булган даталар, яшьләр, саннар, детальләр һәм башкалар бар. Менә минем сезне шулар белән саксыз эш итүдә дә гаеплисем килә. Әлегә минем сүзем шулар. Сораулар бармы гаепләүчегә? Сез димәк, әлеге гаепләнүчеләрне интеллектуаллар буларак гаеплисезме? Беләсезме, минем һич кенә дә аларны интеллектуаллар булган өчен генә гаеплисем килми. Минем гомумән әдәби иҗат дигән җинаяткә азнат итүләре өчен гаеплисем килә. Чөнки интеллектуал диярлек алай айырып басым ясап әйтәрлек әсәрләр дип санамыйм мин бу әсәрләрне. Яклаучылар ягына күчәбез. Канат тигез сугарга тигез. Сүзне яклаучы, язучы, Казан утлары журналы җаваплы секретаре, филология фәннәре кандидаты, яңа исем лабораториясе остазы, язучы Ландыш Әбүзәровага бирелә. Рәхим итегез, Ландыш ханым. Рәхмәт. Хәерле көн, мөхтәрәм Казый. Исәнмесез, әдәби суд утырышында катнашучылар. Мин бүген шушы интеллектуалларны яклавым өчен бик шатмын. Менә аларны интеллектуал әсәр түгел дип бәяләделәр. Хәзер менә минем бурычым аларны чынлыкта да интеллектуал әсәрләр язуда дәлилләү. Иң элек шушы әсәрләргә тотынганчы интеллектуал әдәбият турында берничә сүз әйтеп китик әле. Нәрсә соң ул интеллектуал проза? Ул текст белән реаль чынбарлык арасындагы шикләре җуелган әдәбият була. Ул гомуми, абстракт фикерне художестволы формага төреп бирә. Бу жанрга карый торган әсәрләр күп планлы була. Аларда мәдәни кодлар күп очрый. Бездә интеллектуаль дигән ярлык күпләрнең ирен читендә елмаю уята. Кайберәүләрнең хәтта ачуын чыгара. Алдан ук шуны искәртәм, бу сүзгән өркетмәсен. Интеллектуаль проза ул интеллектуаллар өчен генә түгел, ул хәтта интеллектны, аң дәрәҗәсен үстерү өчен дә түгел. Аның нәрсә икәнен аңлау өчен антиподын мисал итеп китерүдә җитә. Нә була интеллектуаль проза һәм була күңел ачу өчен язылган чәчмә әсәрләр. Күңел ачу әдәбияты ул релакс, ял иттерү өчен иҗат ителә, яки кискен хис тойгылар бирә. Ул баш миен эшләтүне таләп итми. Андый әдәбият җиңел укыла, психотерапия урынына да аның файдасы бар. Һәм андый әдәбиятның үз вазифасы, үз укучысы була. Интеллектуаль әдәбият укучыдан авторга кушылып фикерләүне таләп итә.
Автор укучыдан үзен аңлаганны көтә. Андый әдәбият буш вакытны булай гына үткәрү өчен бармый. Ул чагында нәрсә өчен язаларсың андый әсәрләрне? Ул баш мие өчен спорт урынына кирәк. Күз алдына китерик, син спортзалга килдең ди. Күнегүләрнең катлаулысын сайлыйсыңмы, әллә җиңелен генә сайлап, аннан-моннан гына шөгыльләнеп кайтып китәсеңме? Катлаулысын, авырын сайласаң, спортзалдан чыкканда үзеңдә канәгатьлек хисе күбрәк кала. Нәтиҗәсе дә сизелә, вакытта бушка узмады. Шулай бит, Халис апа? Шулай. Килешәм. Интеллектуаль прозаны ничек айырырга? Аның үз билгеләре бар. Аның беренчесе концептуальлек. Бердә автор дөньяны үз теориясе, үзенең концепциясе буенча тасвирлый. Әдәби тәҗрибәләр икенче билгесе. Автор үз әсәрендә гадәти булмаган сурәтләү чаралар куллана. Сәйер сюжетлар, сәйер хронотоп, форма кулланырга мөмкин. Хәтта бер-берсенә бөтенләй бәйле булмаган детальләр килеп кереп, эчке бер мантыйкка буйсындырыла ала. Тышкы яктан, эске беренче карашка әсәрдә килеп кергән образлар, персонажлар, алар детальләр, гомумән бу монда нишләп йөри инде дип уйларга мөмкин әзерлексез укучы. Ләкин интеллектуаль укучы, үзенең авторын аңлый торган укучы, аларның үз урынында икәнен шундук танып ала. Укучының текстка, текстның дискурсына җәлеп ителүе. Өченче билге. Әлбәттә, мондый әсәрне укыганда аң һәр вакыт эшләп торырга тиеш һәм бу әсәрләрне уку арыта. Шуңа күрә дә күп кенә интеллектуаль әсәрләрне яртысыннан ябып куйган очраклар да була. Дүртенче билге интертекстуальлек, аллюзияләр. Автор укучыга дөньяны гипертекст рәвешендә кабул итәргә тәкъдим итә. Ягъни бер ара әсәр голограмманы хәтерләтә башлый. Аңлаган укучыга әлбәттә. Һәм 5нче билге мондый әсәрләр шаблон буенча язылмый. Һәр әсәр уникаль. Хөкем эшен Ильяс Хаҗиевның парчаларыннан башлый. Татар энциклопедиясе язганча, парча ул авторның теге яки бу уңай белән туган хис-тойгыларын, фәлсәфи фикерләрен, күзәтүләрен иченә алган миниатюр язма. Ягъни билгеләмәдән күренгәнчә, жанр үзе дә интеллектуальлеккә дәгъва итә. Хөкемгә тәкъдим ителгән 4 парчада да укучы үзенә бик тә таныш аллюзияләрне искәрер. Ягъни автор узган гасырның 30нчы еллар гысьянчысы, романтигы Хади Такташ белән турыдан-туры интертекстуаль диалог кора. Шәнешкеле Тажин парчасында ул «Мин дезертир бугай, командир» дип мөрәҗәгать итеп, Такташка аллюзия ясый. Димәк, әзерлекле укучыга әлеге парча белән танышудан тыш, Хади Такташ әсәрен белү дә шарт. Такташ булай дип язган иде. Ә бит көрәш якын, канлы Европада зур хәзерлек моңа сизелә. Шуның өчен бүген арагызга урын эзләп килдем үземә. Әле сугыш башланмаган, әле тыныч тора сезнең сафыгыз. Ә шулай да мине бүгеннән доброволец итеп алыгыз дип, узган гасырның 30нчы елларында нәрсә әйтергә теләгән иде соң Такташ? 20нчы гасырның 20-30нчы еллары модерн дәвре. Совет илендә коммунистик идеологияның Европада башка идеологияларның метанарратив буларак формалашып, уешып яткан чагы. Шагыйрь бу идеологияларның берләшәчәген белә, тоя. Чөнки ул үзе дә интеллектуаль. Шуңа да ул үзен индивидуальлектә гаепләп, коллектив мәнфәгатьләренә хезмәт итәчәген белдерә. 21нче гасыр постмодерн дәвре текстына килик. Ильяс булай дип яза: "Аптырамагыз, үземне бүген шомлы яңгыраган дезертир исеме белән менә инде ничә еллар буе зур хистән качып йөргәнем өчен атыйм. Хыянәтче хаин мин. Чын дезертир. Мылтыгымны шул хистән качканда югалттым. Җир йөзендә 2 кулымны селтәп бәхет эзләгән булдым, ләкин тапмадым. Хәзер инде үзегез күрәсез. Язмыш белән качышлы уйнаудан йөрәгемдә 1000 яра. Шул яраларны аз гына булса да ямарга дип, кулыма каләм алдым", ди Ильяс Хаҗиев. Юк, аны коллектив мәнфәгатьләре борчымый, Такташны борчыган кебек. Ул дошман белән түгел, ул үзе белән көрәшә һәм җиңелүен таный. Әйе, яңа гасыр кешеләренә коллективлык ят, алар индивидуалистлар, алар ешрак үз-үзләре белән көрәшә. Борынгы антик философ Протагор әйткән «Человек мера всех вещей» тезисы безнең заманны бәяли торган төп тезис. Кеше үзен бәхетле дисә, ул бәхетле, бәхетсез дисә, бәхетсез. Без бит клиент һәр вакыт хаклы, мин рәссам, мин шулай күрәм дигән заманда яшибез. Алга да табада шушы ук текстта без Такташка башка аллюзияларга да игътибар итә алабыз. Икенче парчада Ильяс шулай ук Такташ белән диалогын дәвам итә.
Аның күктән сөрелгәннәр әсәренә аллюзия ясап, автор күктән үз теләге белән төшкән лирик герой образын тәкъдим итә. Мин дә җиргә төшәргә, җирнең кара балчыгын таптап, күктә күргәннәрне онытырга карар иттем, ди ул. Ләкин Токташның фәрештәсе башкалар хакына җирне ямьләр өчен төшсә, Ильясның гысьянчы оча торган кешесе күк белән җирдәге матурлыкның тәңгәл булмавына протест йөзеннән җирне сайлый. Ильясның бакчачылар парчасы турында аерым сөйләү кирәкмидер. Теләгән кеше шушы ук издән Токташның бакчачылар шигыре белән чагыштырып укый, анализлый ала. Йөрәк чәчәге парчасында Токташның үтеп барышлы шигыреннән аллюзиялар очрый. Бәлки мин ялгышамдыр, Ильяс, төзәтерсең, ярымы? Һәм йомгаклап шуны әйтергә була, ике заман герое да гысьянчы, җирдәге тәртипләр белән риза түгел, үзгәрешләр телиләр. Гөлназ Әхмәдиеваның Тукталыш хикәясенә килик. Хикәя узган ел Шәриф Камал премиясенә лайык булган иде. Төп герой Илсинә ялгызлыктан курыкмый, һәм аны ялгызлыкны пропагандалауда гаепләделәр. Үзенә ул иптәшкә капучиноны гына да алырга мөмкин. Ул метрода йөри, колакчыннарында нервы төркемен тыңлый торган яңа буын кешесе. Әгәр автор героен тулырак итеп ачарга теләсә, бәлки әле без аның нинди китаплар укуын, ничек итеп киенергә яратуын да белер идек. Язган кадәреннән дә без аның өчен үзенең шәхси шикләре кадерле икәнен аңлыйбыз. Ул сизгер күңелле, шын хисләрне аера белә. Илсинә үз территориясенә теләсә кемне кертмәй. Яшьлек гомерендә кыска гына тукталыш ясаганда да, ул кайчандыр яратып йөргән Рәмиснең дә ерагайганын аңлый. Бу шәхси территория дип атала. Хикәя психологик өлгергән кешенең аңлы рәвештә ялгызлыкны сайлавын, аның социаль позициясе турында. Гөлназ мегаполиста яшәгән кеше өчен шәхси ирегеңне саклау психологик ихтыяҗ икәнлеген раслый торган интеллектуаль әсәр тәкъдим итә. Әсәрдә тагын бер деталь кызыклы мәгънәгә ия, ул метро. Хронотоп бу. Метро транспорт чарасы гына түгел, шәһәр урбанистик әдәбият өчен. Ул әле шәһәрдә яшәүче кеше өчен ориентир да. Адәм баласына метрода тиешле станциядә чыга белергә генә кирәк. Калганы аның эше түгел. Айзилә Абдрахмановның Нихәләнкәй хикәясендә дә без интеллектуаль прозага хас булганча сюжет композициясының бер җепкә генә тезелмәвен күрәбез. Автор якын кешесен югалтуны тану һәм аны башка үлчәмдә табу хисенең структурасын, аның үстерелешен күрсәтә. Моның өчен ул юл мотивын уңышлы куллана. Бала чактан әнкәй дип әйтергә өйрәнгән әбисенең үлем хәбәрен ишетүгә ул автобуска утырып юлга чыга. Аннан соң хикәяләүче мин югалткан кешесен хатирәләреннән эзли, күңелендә аңа урын оя әзерли. Хәзер аның әбисе реаль тормыштан китте, ул хатирәләрдә яши башлаячак. Ләкин югалту белән килешү хикәяләүчегә җиңел бирелми, ул азаплар аша үтә. Әлеге югалту хәсрәте мотивы татарларда мәйет озату традицияларын тасвирлау аша күрсәтелә. Автор хәсрәт хисен әле куерта, мәсәлән, көзге детале, шулай бит Айзилә. Мәйет белән хушлашу моментлары әле хатирәләр аша җиңеләйтә, матур хатирәләрне исенә төшерә. Шулай хәсрәт хисен җиңеләйтү өчен дуга детале, әти образы килеп керә. Оныкның әбисен югалтуы вакытның дөрес агышы. Әйе, балалар өлкәннәрне озатырга тиеш, киресенчә түгел. Автор моны да авылдагы башка үлемнәрне искә алу аша искәртә. Шуның белән әле ул яшь автор, әмма гомумиләштерү ясый. Элегрәк нишләптер гел без белмәгән яки безгә бик аз таныш кешеләр белән генә китеп торыр. Без аларны бик аз гына юксынырбыз да, аннары бик тиз генә бөтенләйгә онытырбыз кебек иде. Әмма нәкъ менә без мәңге яшәрбез. Безнең тормышыбызда бер ни дә үзгәрмәс кебек иде. Ник ул кебек кенә булды икән ди ул. Һәм үзенең курткасының кечерәюен әйтеп уза. Ягъни вакыт безгә дә кагыла, без дә улыгаябыз диюе. Финалда юл мотивы яңадан кабатлана. Хикәяләр өчен, дөрес хикәя өчен, интеллектуаль прозадагы хикәя өчен кабатлану бик мөһим. Бу юлы ахырда юл мотивы башка кимәлдә кабатлана. Әби инде чынбарлыктан хатирәләр яссылыгына күчкән. Максат шулай дип бит, шулай бит. Һәм автор аңа шуңа да сау бул дип түгел, ни хәл әнкәй дип эндәшә. Ихтияр Кыямовның Сыерчык оясы хикәясендә автор чынбарлыкка үз бәясен биреп карый. Беренче карашка гади генә метафора алган кебек. Сыерчык, ул хәтта примитив тоела, шулай бит. Сыерчык
оясы төп герой Мостафаның үз гаиләсенә ишарә итә. Сыерчыклар яз турында, яңа тормыш турында җырлый торган кошлар. Алар бары тик тыныч тормыш белән генә ассоциацияләшә. Ихтияр тыныч тормыш белән сугыш каршылыгын бирә. Биредә ул образ детальләрне оста уйната. Аның тыныч тормыштагы күзе алтын кәфенгә төренгән, хискәндерә. Хаттан оҗма хисе килә, тынычландыра. Сугыш кыры тәмукны хәтерләтә, шомландыра. Сугыштагы пулялар фит-фит итеп очып сыерчык сайравын хәтерләтә. Монсы ирония. Ягъни автор капма каршы булган ике дөнья арасында осцилляциялар аша тигезләргә омтылыш ясый. Осцилляция нәрсә ул? Ул постмодернистик ирония белән метамодернистик ихласлык арасындагы тирбәнеш. Ләкин чынбарлык күпкә кырыс. Сугыш кырында фит-фит итеп сыерчыклар түгел, пулялар аша. Һәм алар яшәү турында түгел, үлем турында җырлый. Әсәрдә сугыш чынбарлыгы өстен чыга. Шуның белән автор укучыларны кисәтә. Сугыш булып кала. Ул хәтта үтерү коралын кулына алмыйча, сугыш кырына кешеләрне терелтергә дип килгән табибны да аямый. Бөтен кешене дә тигезли, ул бары тик үлемгә генә китерә ала, ди автор. Шулай итеп, яшь иҗатчыларның парча һәм хикәяләрен без интеллектуаль проза кысаларында гына карый алабыз. Бу әсәрләрнең һәр кайсы укучысыннан интеллектуаль әзерлек таләп итә. Алардагы аллюзияләр, интертекстуальлек, концептуальлек, шаблон буенча язылмау кебек сыйфатлар казыйда сораулар тудырмый дип ышанам. Минем соравым бар. Мөмкин булса, сез әйттегез, менә интеллектуаль әсәрләр алар уйлануны, баш эшләтүне тәкъдим итә, баш миенә спорт кебек дидегез. Интеллектуаль булмаган әсәрләр алар релакс өчен кирәк дидегез. Шунда менә мин хөрмәтле суд каршында һич алдамыйча ихлас күңелемнән әйтәм, бу әсәрләрне укыганда мин бит релакс кичердем. Бу очракта нишләргә? Әле аннан да битәр мин спортка да релакс чыганак итеп карыйм. Бу инде синең баш миеңнең натренированный булуы. Һәм минем кайбер хикәяләргә менә сез әйткәнгә тукталып үтәсем килә. Әйтик, Нихәләнкәй хикәясендә минем өчен төп традицион булмаган әйберләрдән берсе төп әйбер булды. Менә әтисенә әнисенең битен күрсәтмиләр. Минем өчен ул яңалык булды чынлап та. Чөнки бу инде менә дөньялыкта күрәсе кешеңне күреп кал, әнкәңнең йөзен, үзен, сүзен белеп кал, күреп кал, ахырда барыбер юк инде дигән фикер әйтергә теләгән автор бу хикәясендә дип кабул иттем мин. Ихтиярның хикәясенә килгәндә ул аңлап бетермәгән әйберем бар. Чөнки малайның хатында мондый сүзләр: сен киткәннән соң ул уяга чынлап та сыерчык кунды. Ләкин уяны матур итеп кырып, кышчыклар чыгарыга әзерләнгәндә, уяга карт бер козгын һөҗүм итте. Сыерчыкларны буып үтерде дә уяга үзеп кирип урнашмакчы булды. Элекке хуҗаларны кыруын кырды, ләкин үзе кичкенә сыерчык уясына барыбер сыймады. Сыймаган, ул анда юк. Димәк, аны куып чыгару хаҗәте дә юк бит инде. Аннары бу хикәядә әйтик, геройның үлер алдыннан сыерчык тавышын ишетүе, аны сугыш шумы белән, тавышлары белән, бу тыныч тормыш символы булган сыерчык тавышын контраст итеп куеп, менә бу өлеш минем өчен ул бик традицион әйбер. Мин аны моңа хәтле инде бу әйберне без кем җырлады хикәясендә татар укучысы укыган халәт дип әйтәсем килә. Алга таба дәвам итәбез. Сораулар булмаса, шаһитларны тыңлыйк. Гаепләү ягын шаһит язучы Әллүки иҗат берләшмәсенең экс-җитәкчесе, Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире Галимҗан Гыйльмановка сүз бирелә. Галимҗан әфәнде, рәхим итегез. Рәхмәт, мөхтәрәм Казый әфәнде, мөхтәрәм җәмәгать. Бик кирәкле тема. Ачылып тора менә монда, чөнки күптән менә мондай махсус интеллектуаль әдәбият дип, бер әдәбиятның бер юнәлешен алып суд үткәргән юк иде әле. Менә шуңа күрә шушы юнәлешләргә, жанрларга игътибар юнәлтү үзендә менә бу бик кыйммәтле утырыш дип саныйм. Гаепләнүчеләр дүртесендә бик яхшы беләм. Кайбер конкурсларда, кайбер чараларда катнашып, үзем дә аларның кулларына дипломнар тапшырып, аларның кылган җинаятләрендә үземнең дә катнашны сизәм. Һәм хәтта ничектер күңелем белән теге шундый каршылык туып тора күңелдә. Мин сезне аңлыйм. Чөнки мин аларга мактап тапшырдым дипломнарны, хуплап аларның җиниятләрен,
Бүгін де мен де гаепләүче ягыннан шаһит буларак катнашам. Шулай да объектив булырга тырышырмын. Бу бик кызык очрак минем өчен. Чынлап интеллектуаль поэзия элементлары көчле. Мен тулысынча интеллектуаль поэзия дип Ильясны гына саныйм бу очракта. Аның чынлап та менә шушы ичке үзенең киеренкелеге белән һәм кат-кат укыгач кына аңлашыла торганлыгы белән теге интеллектуаль бер әзерлек таләп итүе белән чынлап та чын мәгънәсендә интеллектуаль язмалар, ягъни теге зур әдәбият дип санамыйм, ул эпизодлар. Инде менә калганнарында, калган гаепләнүчеләрдә чынлап та ул монда берничә катнаш юнәлешләр монда. Шуңа күрә теге тулысынча интеллектуаль әдәбият дип саный алмыйм. Тагын шундый очрак бу, менә әсәрләрне укыгач барсын да әйтәм инде бер юлы сорап баштарак. Әйбәт тәэсир кала. Бу әсәрләрне бастырып була барсын да. Бер нинди икеләнүсез, һәрбер вакытны матбугат инде газета журналларда бастырып була. Инде җинтикләп укый башлагач күңелдә сораулар туа башлый. Нюанслар бар. Менә бүгенге минем гаепләүче ягыннан шаһит буларак шушы нюансларга тукталасым килә. Бу инде тәнкыйть булып чыга инде күпмедер дәрәҗәдә. Чөнки минем ул эшем. Менә Ильяс Хаҗиев дигән гаепләнүче җинаяты буенча шундый фикерләр туа. Әйтик, менә Чәнечкеле Таҗим чынлап та бу бик үзенчәлекле әсәр бу. Чынлап та күп сораулар уятты, күп бәхәсләр тудырды бу әсәр. Бу әсәр эшләнеп җитмәгәнгә шулай ул. Бары шул гына. Бу әсәрне эшләп җиткергәндә бик менә дигән шундый кызыклы гына бер матур гына бер нәтиҗәгә килергә була. Дезертирлык темасы. Дезертир. Әлбәттә инде токташкасы белергә тырышасыз һәрберсен. Мин андай да зур бәйләнеш күрмәдем. Чөнки дезертир ул бит билгеле кануннар буенча, сугыш кануннары буенча, кануннарын яки анда ял кануннарын димәк рәсми кануннарны га баш бирмичә сугыш яланын ташлап киткән кеше. Син бу очракта лирик герой бары тик үз күңел кануннары буенча гына яши. Ничек тели шулай яши. Ул гадәти генә бер Дон Жуан. Дөресен әйтергә кирәк. Үз исем белән әйтергә кирәк. Бу татар Дон Жуаны бу. Башта ук шигъриятта мине яшьлегемдә бик күп тан кызлары белән булдым. Шулай. Барып тора, бик яшь кенә җегет утыра, автор утыра. Башка кешенең яшьлеге турында язган кебек инде хәзер. Чөнки әдәнең битәр башланып кына китә андай тарихлары. Шуңа күрә нидер елмаеп кына укыйсың бу әсәрне. Шуңа әйтүемчә, дезертирлык монда дезертирлыкның бер ниндәй бер дә юк. Чөнки син үзеңә хыянәт кенә итә аласың бу очракта. Үз күңел кануннарын буенча яшәгәч. Шуңа күрә бу деталь, бу элемент эшләми. Әлбәттә бу лирик герой бик кызык лирик герой. Ул бүгенге заман герое, ул типик герой. Үз-үзен ярата, күпләр нарцисс. Һәм менә ул бик күп кызлар дип әйтә, бик күп дигән сүзләр кертә ул. Тан кызларым үтте минем кулдан дигән сүзләрне. Төнлә аңлашыла инде. Мәхәббәт тарихлары турында сүз бар монда. Ләкин ул үзен аклау юлын таба. Яшьлектә шулай булырга тиеш. Һәм ул анда әйтә дә, яшьлек ялгышлар өчен, яраттыр өчен бирелгән ди. Ялгыш белән яратуны тиңләп куя. Өтер аша. Шуңа күрә ул шушы үзенең ялгышларын матурын әйтеп куя, һәм хәтта ул кызларны, тан кызларын гаепләбрәк тә куя. Үзен үстен куя шушы мөнәсәбәтләрдә. Һәм булай ди ул. Юлыма чыгып, атымнан төшерделәр. Йөрәгемдә үсеп утырган 100 төрле чәчәкне бер-бер артлы изделәр дә шулардан таж ясап башыма кидерделәр ди. Әлбәттә ул таж инде соңыннан Чәнечкеле тажга әйләнеп кала. Ләкин менә шушы шулай әйттеләр, менә булай әйттеләр, менә үзен куйды. Менә шуңа күрә ул кызларны бераз әзгенә дигән әйтергә инде үземне алардан өстенрәк кую моменты бар монда. Менә лирик герой шушы үзен аклау юлларын табып, аларны шактый гына кыен хәлләрдә куя кызларны. Алар бит алданган кызлар. Син бит аларны үз мәхәббәтеңә алып кердең, йөрәгеңә алып керергә тырыштың һәм качтың. Мин курыктым, мин качтым барсыннан ди.
Әлбәттә, бұл герой қорқақ герой. Бұл шолақ типик герой. Бүгінгі біздің геройларымыздың көбісі қорқақ. Жауаплылық олудан қорқалар. Бұл жауаплылық турындағы парша бұл. Өздерінің көңіл қанундарына жауаплылық деген статья кіртмейлер олар. Міне шуңа күрә бұл әсер бүгінгі типик герой турында әлбәттә. Мен бит мұнда авторына қайыптырға жеймін. Бұл битінде бүгінгі типик геройын шығара. Авторымызда қотнашылай қылыра тиешін көбе. Әдәби әсер. Матур итеп кенә шу заман героин биргән инде ул. Каршылыклар шунда гына менә олар инде ничек кабул ителәләрдер. Буларны катка тукканнан соң буларга төшенәсең. Чынлап интеллектуаль әйбер бу. Анализ биреп бөтенесен ихтият миллионерлар бар сузалышта. Менә шу әйберне тартып чыгарга гына кирәк. Менә шу тырыштым шушындайрак бер. Икенче бер әсәр оча торган кеше. Шулай ук катка тукырга туры килә. Хаят турында сүз бар, хаятны күп кертә ул, яраткан сүз ул аның. Төрле чиракларда кирәккән, кирәкмәгәндә куя ул аны. Ул күктәге ышчу халәте, күк тормышы хаят дип бирә инде ул. Хаят җирдә дә бар икән дип бирә. Һәрхәлдә ул хаятның беренче мәгънәсе ул җир тормышы. Сенде аның кем әйтмешли лексик вариантларынсы. Менә монда юләр ди. Мин күктәге көлдем ди, елмайып бирдем ди. Мине юләр диделәр дигән мәгънәдә әйтә ул аны. Шуңа күрә җирдә көлмим ди. Гел көлдем дигәнгә генә. Гел көлгән кешене юләр диләр җирдә. Син әйтәсең, мин көлмим хәзер. Гел көлмәскә генә кирәк. Гел даими көлеп йөрмәү турында гына сүз бар монда. Менә шулай шәк кына шу нюансларны тәңгәл куеп бетерә алмый автор. Чөнки логиканы дип әйтгәндә, логика генә таеп төшеп китә башлый. Бакчачылар, әлбәттә, аңлашыла инде токташ мотивы инде. Ләкин әсәр икелештән тора, сагыш өлеше бар һәм бакчачылар. Менә ул мәхәббәт өлеше инде. Бу бакчачы бит инде ул синең күңелеңне тәрбияләп, үстереп, матур итеп куючы мәхшукан. Син яраткан кешене турында сүз бар. Мичурин. Менә шуңа күрә сагыш өлеше мин аңа ул аерылып тора. Ул абстракт сагыш турында сүз бара. Бернинди сагышның мәгънәсе ачылмаган. Мин көч сагыш була инде ул ди. Әрине сагыш. Монда мәхәббәт турында китә аннан соң. Менә шуңа күрә бу ике бүленүне өлешне ничектер инде ярыклаштырырга кирәк булачак киләчәктә. Йөрәк чәчәге дигән парчада гомумән логика аксый дип уйлыйм мин, чөнки тәкъдир төп ниянда мотив белән тәкъдир. Нәрсә ул тәкъдир дигәнгә җавап бирү монда. Башта хаят тәкъдиреннән кире кагыл китә. Ягъни менә ахырдан урак кайтканда син кире каккан тәкъдир менә бу була алмый дигән әйбер тәкъдир булып чыга. Менә уйлап кара син аны. Сүз уйнатасың да менә шушы әйләнештән кайтсак чәчәкнең менә шушы тормы язмышы ул үзе тәкъдир булып чыга. Менә шушы сак булырга кирәк ул әйберләрдән, чөнки тәкъдир гомумән тәкъдир белән шаярырга да ярамый. Бөтен нәрсәдән тәкъдир күрү дә ярамый. Ул тәкъдир инде ул. Менә шуңа күрә сүз уйнатуның мәгънәгә тәэсир итә башлый. Гафу итегез, хөрмәтле Шаһит әфәнде, Казыр әфәнде рөхсәте белән мин бераз гына лирик чигенеш ясап шуны әйтәсем килә. Менә сезнең сөйләгән сүзләрегез бик күп еллар элек булган бер ул вакытта чынлап та суд утырышын дип әйтимме, гаепләүне миңа хәтеремә итешерде. Әлеге дә баягы телгә алган Гали Рәхимне дә бит менә шулай сезнең сүзләр белән диярлек мешаннар прозасы, көчсез геройны үзәккә чыгаруда илдә, җәмгыятьтә барган ниндидер сәяси, иҗтимагый принципиаль каршылыкларны күпертеп чыгармауда гаепләгәннәр. Минем әле шуны да гуманлыйсым килә. Әлеге гаепләнүченең җинаяте бик җитди төс алырга мөмкин. Без аның Гали Рәхим мотивларында куллануын, сизүебезне исәпкә алып, мин бу җинаятчыны төзәлер дип уйламыйм. Җәмәгать. Юк, мин үземнең төп гаепләүчегә дә реплика бирә алам, чөнки төзәлә торган бу әйбер. Ләкин ул җинаят юлыннан мин ваз кичәр дип уйлыйм. Ләкин бу төзәлеп булмый торган җинаят түгел, Ильяс. Ул бит төп бүгенге геройны дөрес билгели. Геройларны дөрес билгели. Логика, әдәби әсәрнең төзелеше, осталык ягы, композицияны төзү яклары, мин бары тик шул гына, ягъни сәнгати осталык,
Тәҗрибә белән килә торган Тәҗрибә әйберләр. белән килә торган әйберләр турында сөйләп барам. Мин шунда әйтеп бастырып була торган әйберләр бу. Җинаятен дәвам итсә, булар әлбәттә бу җинаят Җинаят өстәләчәк. булмый, әлбәттә түгел. Аны Җинаят дәвам итсә өстәләчәк. үз өстендә эшләргә кирәк һәм бу очракта чынлап та бар дик эстетик менә шу сәнгати, әдәби, иҗади осталык турында сөйләп барам. Шул ук вакытта сорау туа, җинаятмы соң бу? Бу бүгенге бит ситуациядә тормышны җинаят, сурәтли. ләкин ул күрәсең, аны яки кичереп була, яки инде хөкүмәт нишәй ниндидер башка юллар белән генә хәл итеп була торган җинаят дип уйлыйм. Чөнки мин ниндидер түтәл булмый торган җинаятны монда күрмим, шаһид буларак. Һәм дәвам итәбез Гөлназ Әхмәтгалиева. Тукталыш. Тукталыш дигән хикәя күптән беләм мин, бу хикәяне дә күптән беләм, чөнки конкурсларда җиңгән хикәяләр булар барсы. Бу очракта без бит инде суд законнары буенча яшәбез, шуңа күрә тәнкыйть булырга тиеш. Бу хикәяне яратып укыдым лектә, аны без җиңүчеләр рәтенә керттек, гран-при алды ул. Киңәшем бар, гаепләнүчегә киңәшем түгел, хәтта күпмедер соравым бар. Ике кешенең язмышы, ике парның язмышын бәйләп кую гына кирәк булган. Беренчесе, әзер инде тормышларын яшәгән гаилә бара, буш мәхәббәт. Уларны күреп тора. Һәм үзенең җегете белән икесе арасындагы мәхәббәт. Ул да буш мәхәббәт. Һәм ул үзенә менә шушы җегет белән бәйләгән булса, шушылай була иде. Шушылай була иде ул. Чөнки аны әйтте бит төп гаепләүче бернинди дә акланмый бу малайга претензиялар. Ул әйтә бит, ник мине тапмадың ди, ник мине сагынмадыңмы ди. Ә бит ул башта уйлап килде, мәхәббәт дигән балалар ди. Мәхәббәт юк ул. Бу малай искә төшмәде бит башта. Инде малайны күргәч, тукта ник сагынмадыңмы ди. Монда бит әле феминизмда да гаепләргә була. Ул кыз бит әле үзе килә, ул бит менә син мине белмәдеңме ник сөйүне Егет әйтә, ә мин нәрсә яшәмим синең белән ди. Чөнки юк ул булмаган мәхәббәт. Алар авылда инде озатабыз барабыз да кызларны. Матурна сүзләрдә әйткәлибез. Менә шул ситуацияны ул егеткә претензия белдергән кебек. Менә шуңа күрә bütün сәйбәт бу хикәядә. Менә шушы ике ситуацияны, шушы яшь кешеләр арасында буласы һәм булырга мөмкин булган мәхәббәт тарихы гаиләгә барып җитсә, нәкъ шушы буш мәхәббәт булыр иде ул. Булар арасында буш мәхәббәт. Һәм алар аерылачак. Егет тә әйтә, мин нәрсә әйтим инде ди. Һәм кыз да беренсе әйтә алмый. Һәм алар китәләр ике якка. Теге буш гаилә булмый кала. Менә шунда бөтен кыйммәте. Укучы өчен бу тетрәндәге хәтта әйбер. Менә бит булмады. Менә булмады. Үзләрен табачаклар булар. Ә тегендә булган инде. Күз алдында тора. Менә шуңа күрә бу хикәя бик гыйбрәтле хикәя, кыйммәтле. Зилә Абдрахманованың Нихәл әнки дигән хикәясе, шулай белән күптәннән бик яратып, реаль булган хәлләр, тормыштан алынган бу хикәя, теге интеллектуаль уйлап утырып кына чыгарган хикәя түгел ул. Мин аларның тарихларын да беләм, кызларның тарихларын да беләм. Менә бер генә шулай ук сорау, бу хикәя белән кул куям шундук, зур гаепләүләр юк. Бик начар килеп керә, начар түгел хәтта, бик урынсыз килеп керә Мәче баласының үлеме. Мәче баласы үлеме белән үз әбиеңнең үлемен янәшә кую. Шыраклы үлгән, башын кәкрәйтеп торган, ул инде хәтта анда әйтә ул. Кешеләр дә үлгәч, нәкъ бисе баласы кебек, башларын салындырып, ничектер уңайсыз рәвештә ята микән дип әбисе янына барган бит. Менә шушы бер ике үлемне бик авыр күңелгә тәэсир итә. Аны алып куйганда да беренче юк хәтта. Яки аны алдарак беренче бала чактагы хатирә итеп кенә җибәргә булыр, ике сүз белән генә. Монда зур вакыйга итеп алына ул һәм күңелдә шомлырак әйбер калдыра. Һәм алар туры килмиләр, чөнки яраткан кеше, әнкәсе, әбисе белән, язмышы белән, үлеме белән, ул бит табигый үлем әле ничектер, ул картаеп, нитеп, өлкәнәя белгән кеше. Әлбәттә, яңа гына Мәче баласы бик нык күңелдә шушы тырнап тора инде, ахырга чаклы. Минем башка претензияләрем юк, гаепләүләр юк. Ә инде соңгы җегетебез безнең Ихтияр Кыямовның хикәясе гомумән миңа ошады. Гаепләүче буларак мин зур гаепләүләр таба алмыйм бу хикәягә. Мин аны инде татар хикәясендә дә әйткән идем. Сүзгә игътибар итәргә кирәк. Сүзләргә, сүз тизмәләргә, стилгә,
Сүз барышына, фикер агышына әйтик менә, нәкъ бер ел элек табигать алтын кәфенгә төренгән мәлдә, алтын кәфен табигать, күзне әйтмәкче буладыр инде. Алтын кәфен бу очракта әле бер нәрсә дә билгеле түгел. Ошоны искәртеп куя бит ул. Искәртеп куя, ләкин Әсәр кәфен белән төгәлләнәчәк димәк. Юк. Мин бу очракта көтелмәгәнлек бите. Бу киресенчә бу очракта кирәк түгел алышырга. Әсәрнең интригасы бите. Минемчә, гомумән табигатьне теге кәфенгә туры килми минем бу очракта. Чөнки бу үлем дә теге әйтелер инде чиста үлем, якты үлем, илешен үлем һәм барыбер дә мин анан инде бер зур трагедия дип санамыйм. Образ көчле бирелгән анда, барыбер дә ул ичке теге психологиясе белән. Минемчә, менә тикалыкларны үстереп барадыр кебекләр, ями игътибар иттем инде. Менә әйттең, мин ике түгел дип әйттең. Ул дөрес әйбер түгел, колакларны үстереп бару. Һәм менә алтын кәфен. Мин язган текстта булайрак язылган иде анда. Исән калган иптәшләрен коткару нияте аңа көч өстәп, канатлар куеп тора кебек дип язылган иде минем текстта. Тагын бер мисал, сүзнең тәме бар, сүзнең бит яңгырашы бар, моңы бар. Менә укып кара. Мустафа шул чак сикереп торды да, шиксез тансык булган төргәкне кулына алды. Менә монда булган дигән сүз артык тоелмыймы сезгә? Юк, шиксез тансык. Шиксез тансык төргәк. Юк, шиксез тансык дигән әйберне аңлыйсызмы, юкмы? Шуңа күрә бик ясалма әйберләрне булар котылырга кирәк бәйбердән. Бу нигә тукымага ятмый, тикыска. Алар шактый, шуңа күрә әйтәм, телгә игътибар ит ярыймы. Минем бөтен претензиям шунда. Символлар көчле, кызыгында, әйбәт, сыерчык та әйбәт, бер нинди дә ул, ниндидер бер икенче ниләр түгел, көчле символлар алар. Сыерчык инде ул татарның символы. И символы, бала чыгару символы, авыл символы, һәм башкалар моң, тел, сыерчык теле алып килә, һәм башкалар. Шуңа күрә бу символларны дөрес куллангансың. Шул минем бөтен бер теләгем шушы тел стильгә игътибар итәргә кирәк, эшләргә кирәк. Мөхтәрәм казый, минем сүзем тәмам. Рәхмәт, Галимҗан әфәнде. Инде хәзер яклау ягыннан Шаһит Әллүки иҗат берләшмәсе кураторы, филология фәннәре кандидаты, татар теле белеме кафедрасы доценты, язучы Халисә Ширмәнне тыңлап багыйк. Мин шаһит буларак үземнең 4 гаепләнүче белән дә таныш булуымны раслыйм. Һәм алар турында мөмкин булган кадәр тулы һәм дөрес мәгълүмат бирергә вәгъдә бирәм. Әлеге интеллектуаль иҗатта гаепләнүчеләр чыннан да Казан университетында 80 ел дәвамында эшләп килгән Әллүки әдәби иҗат берләшмәсе әгъзалары булып торалар. Алай гына да түгел, Ильяс Хаҗиев үзенең төркемдәше Айнур Җамалетдинов белән бергә бу берләшмәнең җитәкчесе дә әле алар. Ихтияр Кыямов Әллүки әдәби иҗат берләшмәсенә быел гына килеп кушылган булуга карамастан, берләшмә эшендә актив катнаша һәм киләчәктә дә бу берләшмәдә үзенә лаеклы урын биләр дип ышанам. Айзилә Абдрахманова үзенең Әллүкиче апасы, язучы Айгөл Абдрахманова эшен дәвам итеп, күптәннән инде безнең белән бер сафта атлый. Гөлназ Әхмәдиева бераз гына бездән читтәрәк йөри иде. Ләкин Әллүки иҗат итә торган талантлы яшьләрне күреп ала да, үзенең тылсымлы ятмәсенә тартып китерә ала торган көчен эшкә җигә. Шуңа күрә Гөлназ да хәзер инде безнең арада булыр дип өметләнәм. Менә бу яшьләр, хөрмәтле казый, интеллектуаллар буларак һәм интеллектуаль әсәрләр язуда гаепләнәләр. Мин яклау ягыннан шаһит буларак аларны үз гаепләрен танырга чакырам. Чөнки интеллектуаль проза язу ул ярамаган һәм канун тарафыннан тыелган эш түгел. Нәрсә соң ул интеллектуаль проза һәм гомумән интеллектуаллар кемнәр соң ул дигән сорауга менә үзе дә интеллектуаль проза иҗат итә торган хөрмәтле яклаучыбыз Ландыш Әбударова бүген инде җавап бирде. Мин аны кабатламыйча гына шуны әйтәсем килә. Әгәр безнең хөрмәтле гаепләнүчеләрнең гаебе булса, алар нәрсәдә гаепләнерләр иде?
башка кешенең иҗади интеллектуаль милек хокукын үзләштерсәләр, ул вакытта авторлык һәм арадаш хокукларны бозган өчен Россия Федерациясенең административ хокук бозулар кодексының 7.12 маддәсе нигезендә административ җәзага һәм Россия Федерациясенең җинаять кодексының 146 маддәсе нигезендә җинаять җаваплылыгына да тартылырлар иде. Ләкин аларга мондый гаеп ташланмый. Монда әйтелде, Хадид Такташка охшатып язулар бар диде, әйтте Гали Рәхимдә дидек, ләкин бу авторлык хукукларын бозу түгел, бу аллюзия күренеше дип кабатлап әйттек инде без моны. Һәм ул һәрбер яшь язучының да яза башлаган чорында була торган күренеш дип саныйм. Шуңа күрә бу гаепләүне мин кире кагам. Шулай да мин аларның гаебен тануларын әсәрләре нигезендә күрсәтергә телим. Дөньядагы бөтен нәрсәне белә торган Википедия нәрсә ди? Интеллектуал ул идеяләр тудыра һәм үстерә. Җәмгыятьнең калган өлеше өчен нормаларны һәм мәдәни кыйммәтләрне билгели дип әйтә. Ягъни интеллектуаль проза, интеллектуаль язучы ул башкаларга юл күрсәтә торган һәм аларга әйтелә торган фикерләрне тәкъдим итүчеләр. Менә башта Ильястан тотынсак, ул нинди идея, монда әсәр идеясы турында сүз бармый, нәрсә әйтергә теләгән ул идеяга килеп чыгабыз инде без барыбер. Ләкин аның сүзләренә игътибар итәсем килә. Монда әйтелде инде, бигрәк тә матур яңгырый бит менә. Яшьлек бит ул ничек кенә яңгыраса да, ялгышыр өчен, яратыр өчен бирелгән. Моның белән кем бәхәсләшә ала? Яшьлек яратыр өчен бирелгән. Хәтта Тукайда картайып каткач буыннар эш бүлү уңайсыз ул дип язып калдырган. Менә олы яшьтәге хөрмәтле шагыйрьләребез мәхәббәт турында язсалар, бераз гына сәер кабул итүчеләр бар. Бу турыда хәтта Рәдиф абый үзе дә сөйләгән иде. Мин инде олы яшьтә, мине мәхәббәт җырчысы дип әйтәләр, миңа качакта шитендә булып китә бу сүзләрне ишетүе дигән. Язмыш белән качышлы уйнаудан йөрәгемдә мең яра. Шул яраларны аз гына булса да ямарга дип кулыма каләм алдым. Нәрсә дип әйтә Ильяс? Әгәр синең йөрәгеңдә мең яра икән, кулыңа каләм ал. Яма яраларыңны ди. Ягъни ул бу юлларны укучы кешене язучылык эшенә чакыра. Мин моны 5 куллап күтәреп алалым. Ягъни язучы бул дип әйтә. Бу идея да бернинди начарлыкка илтми. Һәм менә шушындый идеяләрне, шушындый фикерләрне, хәтта мин аларны афоризмнар, матур сүзләр, канатлы сүзләр дип әйтә алыр идем. Карыйк әле, Такташка охшаган әлбәттә, ләкин яфраклар коя башлаган күңелемә бакчашы эзлим дип күрсәтә. Бакчашы һәр адәм баласына да кирәк. Мин быел беренче тапкыр 2 язда бергә яшәдем. Берсе тәрәзә артында чәчәк атса, икенчесе күңелдә дип әйтә. Бу дөньяда бер нәрсә мәңгелек булмаган кебек, алар да вакытлыча. Һәр кеше йөрәгендә ялгыз шытып утырган бер чәчәк була. Ул туганнан бирле бер үзлексез ата, шиңә, таҗлар куя, тагын ата, тагын шиңә дип күрсәтә. Менә шушындай афористик юллардан тора һәм бу идеяләр, бу матур фикерләр кешенең, укучының күңеленә кирип кала. Кайсы очракта кирип кала? Әгәр укучы бу фикерләрне кабул итәргә әзер булса, әгәр аның күңел халәте менә шуларны кабул итәрлек хәлдә булса. Хәзер Ильяс Хаҗиевның үлем турында язган юлларын тыңлап карыйк әле. Үлем турында яза. Менә бу гаепләнүчеләр арасында үлем турында язылган 3 әсәр безнең. 3 кеше үлем турында яза. Ильяс ничек яза? Мин югалгач, минем йөрәк чәчәгем, синең вакытың җитәр. Син дә бер артлы шыткан җир чәчәкләре кебек үз сабагыңны дымлы җирдә тоярсың. Җиләс җилдә иркәләнерсең, бүҗәкләр кытыклавын сизәрсең. Үз таҗларыңны, иң матур таҗларыңны яныңнан үтүчеләргә күрсәтә алырсың. Ишетәсеңме, йөрәк чәчәгем? Бу бит үлем турында яза, ләкин үлемнең дәвам итүе, тагын да үлгәннән соң да яшәү бары турында яза. Һәм шул
парчаларның башында ук инде ул мин дезертир бугай командир дип такташның юлларын күрсәтә һәм әлеге парчаларның нәкъ менә шуның безнең бөек шагыйребезнең йогынтысында язылганга ишарә дә итә. Ул анда такташ сүзе дип куймый, ләкин әгәр интеллектуал укучы икән, ул аны аңлап алачак, беләчәк ул аны, әйе. Шулай итеп, Ильяс Хаҗиевның интеллектуаль проза язуын мин шаһид буларак танырга мәҗбүр булам, ләкин әйткәнемчә, бу эш канун тарафыннан кире кагылмый, гаеп ителми. Гөлназ Әхмәдиева иҗатыннан мәдәни кыйммәтләрне һәм идеяләрне эзлибез. Яшьлек станция гына түгел бит ул. Кайчан кергәнеңне һәм яшьлектән кайчан чыкканыңны аңламый да каласың. 55 яшькә җитеп килгәндә бу сүзләрне 18 яшьлек кыз бала яза алуыннан минем башларым әйләнеп китте. 18 яшьтә мин бу турыда әле уйланмый идем. Шуны әйтәсем килә. Саф, матур, эшкерсез мәхәббәт еллар узу белән гел шундый бушлыкка әйләнәме икән? Мин бу сорауга җавапны әйтергә дә куркам, хәтта ки әйе дип әйтәсе килми, ләкин андый очраклар хәзер безнең бик күп мәхәббәт белән өйләнешкән парларның 10-сының 8-е инде аерыла дип әйтә статистика. Менә монда Галимҗан абый бик матур сүзләр әйтте. Чынлап та ул менә шушы ситуацияны булдырмый калуы белән бик көчле бу әсәр. Вакыт җиткерә алмау начар гадәт. 100% килешәм һәм бу идеяны, бу сүзне мин үземә кабул итеп алам. Кешенең кадере беткән заманда аралашу шул кадәр вак бер нәрсә булып тоела бара. Әйе, без интернет аралашу белән яшибез, без онлайн заманда яшибез. Һәм менә монда инде җанлы аралашу никадәр кыйммәт икәнлеген күрсәтә ул безгә. Бар нәрсәдән җайлылык эзләү дә начар гадәт дип әйтә Гөлназ. Бәлки сүзләр әйтелмәүләре, вакыт шиклелеге белән кадерледер дә дип күрсәтә. Монда мин әле хәтта вакыт турында уйланган, мин дә уйланган идем бит дип үземне дә искә төшердем. Интеллектуальмы бу гыйбарәләр? Миңа калса 100% әйе дип җавап бирә алам. Шуңа күрә монда минем гаебем юк дип тыпырчынырга да кирәкми. Гөлназ 100% интеллектуал язучы. Айзилә Абдрахманованың Нихәл әнкәй һәм Ихтияр Кыямовның Сыерчык оялары әсәрләре укучыны куырып ала торган әсәрләр. Бу ике әсәрне дә бер афоризм дип атар идем мин хәтта. Чөнки монда идея әйтелергә теләгән менә укучы аңларга тиеш булган фикер бер бүтән әсәр булып формалашкан. Аерым сүзләр юк. Һәм идеяны күрсәтү өчен ике әсәрне дә тулысынча кышкырып укырга кирәк миңа калса. Аерым сүзләрне эзләп тору да кирәкми. Бу табырга була инде. Мәсәлән, имеш Айзиләдән, имеш шулай тиеш, кеше туа, яши, үлә, это нормально. Бар инде. Нормально. Юк шул, нормально түгел. Бу инде сөйләмнән, гади сөйләмнән кергән нормально дигән сүз, ләкин дөрес түгел алай дип күрсәтә Айзилә. Һәм Ихтиярның соңгы җөмләсе мине беренче тапкыр укыганда Әллүкидә тикшергән иде бу әсәрне. Карт кызгынны минсез генә куып чыгарырсың инде улым дигән юллары мине шок хәлендә калдырды. Һәм бу әсәрне мин менә бу аллегорияләр дөньясындагы, метафоралар дөньясындагы көчле әйтеп бирә торган әсәр. Чынлыкта васият инде ул. Васият ул. Васият. Шулай. Аннан соң интеллектуаль прозага безнең татар әдәбиятында бераз гына теге ниндидер тискәре караш формалаша микән? Әллә безнең укырлык укучыларыбыз арасында интеллектуаллар юк микән? Менә бу сорау да куелырга мөмкин. Шуңа күрә теге интеллектуаллар эше дип күтәреп чыгару да дөрес микән әле бу? Җинаят эше дип күтәреп чыгару. Бәлки бу татар прозасына килеп кергән яңа бер сулыштыр, яңа бер шундый үзенчәлектер һәм аның яшьләрдә булуы бигрәк тә безне шатландырырга тиештер. Без моны киресенчә гаепләнүчеләрне акларга кирәктер. Һәм менә шул турыда әйтәм. Шул рәвешле мин бу 4 гаепләнүчегә дә
дә үз гаепләрен танырга һәм авыз тутырып, кичерегез безне, чынлап та без шундыйрак инде, без интеллектуаллар дип әйтергә тәкъдим итәм. Иелгән башны кылыч кисми, ди, һәм шуңа күрә хөрмәтле казый һәм хөрмәтле мәхкәмә утырышында катнашучылар, уртак бер фикергә килеп, бу эшне туктатып, гаепләнүчеләрне гаепләре булмау нигезендә акларга һәм акларга тәкъдим итәм. Аларның гаебе юк. Biz мәхәббәт турында сөйләшүгә хөрмәтле Галимҗан әфәнде дә, яклаучылар да кушылды. Бу интеллектуалларның әсәрләрендәге мәхәббәт бүгенге чор вазгыятендә исәпкә алып, инде 37 яшьлек шактый өлкән кеше буларак, мин менә бу әсәрләрдә телгә алынган, Гөлназның әсәрендә телгә алынган ир белән хатын, гаилә турында инде шундый сүз әйтәсем килә. Менә нәрсәсең ул мәхәббәт? Без мәхәббәт бар, мәхәббәт юк, мәхәббәт була, мәхәббәт бетә, таң кызлары каядыр кала, югала дибез. Ләкин мәхәббәт бит ул шундый олы хис. Ул мәхәббәт үзе генә булса, ул бетәдер, шиңәдер чәчкәләр, шулай бит. Ләкин аның хөрмәт дигән әйбер бар, бер-берне саклау, бер-берне кадерләү дигән әйбер бар, киләчәккә дәвам калдыру дигән әйбер бар. Әйе, ул бу яшьлекнең бу чорында шундый теге күктә генә йөри торган, җир белән күк арасында тирбәлә торган бер хис буларак кабул ителәдер, бәлки бу дөрестер дә. Ләкин әсәрләрегездә теге гаиләне, ничектер анда ир белән хатынның ничектер мәҗбүри генә бер-берсен үбеп алган кебек иттереп тасвирлаулар, ул бик укучыда бик ирен читендә елмаю тудыра торган әйбер. Чөнки алар бер-берсе арасында шул хәтле ясалма дип кабул ителә икән, бушлык дип уйлыйсыз икән, алар инде метрода үбешеп тормый. Беренчедән, бу әйберләргә белән бик сак эш итсәгез иде. Икенчедән, ул сезгә менә ул гаилә әгъзалары булырга язсын, үзегезнең милләтнең дәвамын калдырырга язсын дип телисем килә минем. Һәм менә шы мәхәббәт дигән әйбернең чынлап торып хөрмәт хисе булуын, олылау булуын аңларга язсын дип телим. Шуңа әсәрләрегездә миңа ничектер ялгызлыкка, бер генә кешелек моно гаилә дигән әйбер бездә бит инде киң таралып киләме? Андый пропаганда булмасын иде үзегездә дә, әсәрләрегездә дә, чөнки бу чынлап та глобаль проблемаларның берсе. Чынлап та гаепле дип саныйм сезне һәрберегезне әдәби иҗатта. Төзәлерләр дип уйламыйм. Бу җинаятегез гомерегезнең ахырына тиклем дәвам итәчәгенә мин инде ышанам. Шуңа килдем дә бирегә. Һәм ихлас киңәшем, сез бу юлдан тайпылмагыз инде, җәмәгать, чөнки сезнең кебек җинаятчылар безгә бик кирәк асылда. Үзегезгә хәтле булган җинаятчыларның тәҗрибәләрен дә тупласагыз, җинаятның теге зәвыклырак, матуррак, һәм әле сезне киләчәктә бик зур хөкем залларында хөкем итәрдерәк нәтиҗәләре булыр дип өметләнәм. Өстөрү бар иде. Мөмкинме, Казый әфәнде? Өстөрү бар иде. Менә гаеп яклаучы ягыннан шаһитебез бик матур мисаллар алды текстлардан. Аларны чынлап та язып куярга була. Әгәр дә әсәр шундый өзекләрдән генә тутырса, шундый матур булыр әсәр әйбәт. Әсәрнең бит аның иши бар, ишки васылы бар, һәм аның ишки язмышы бар. Гөрәләрне язмыш. Менә шунда тагын бер мәртәбә игътибар итмәкче булам инде. Ул кичкенә парчамы, ул зур хикәямы, ул пьесамы яки романмы? Без барыбер бүгенге геройны язабыз. Бүгенге безнең менә янәшә торган геройны. Шул герой аша тәрбия биргә, сабак биргә тырышабыз, яки гыйбрәт, яки үрнәк. Менә шушы җегетләргә, кызларга әйтмәкче булам. Матур итеп язып була, стильне көйләп була, телне дә хәтта көйләп була. Менә шушы тормыш вакыйгаларын биргәндә игътибар итегез. Язмышның үз логикасы бар. Логика, мантык. Менә качагында менә бүген дә әйтеп киттем инде мин. Бик дәл хәтта кирмәдем дә аңа. Шушы тормыш композициясы, тормыш иҗаты дип әйтегез. Менә шушы логиканы югалтырга яраган беренчектә. Ул булырга мөмкин, образ логикасы булырга мөмкин, ситуация логикасы булырга мөмкин, хәтта инде бер зур идея, язмышның, бу тема. Менә шуңа күрә бүгенге заман героен сез чыгарасыз, чөнки сез аны нык беләсез. Интеллектуальмы ул, или башкамы, или бер нинди бер җиңелчәк кенә бер кешеме,
Ләкин ул герой бар. Инде бар ул, без беләбез аны. Формалашып җитте ул хәзер. Менә шушы геройны чыгаруның бер ние булды, омтылышы бүген. Менә мин әйттем, аның төп сыйфатларын инде Ильяс бирде. Ильяс менә монда башкаларга караганда таныграк бирде ул аны. Чөнки төрлечәрәк хикәяләр, ләкин менә ни өчен без күбрәк таңа тукталдык Ильяска һәм күбрәк тә хәтта шелтәләр дә безләргә тырыштык, үзебезчә фикерләр итәргә тырыштык. Чөнки Ильяс шушы геройны бирә. Шуңа карап безгә бәя бирәчәкләр, сәнгатьләргә карап бәя бирәчәкләр заманыбызга. Менә шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Монда вак-төяк юк. Уңышлар сезгә. Сез бүгенге утырыштан соң үзегезне гаепле санап, интеллектуаллыкта гаепле санап, бик җиңел юлга басарга мөмкинсез. Һәм җиңел әдәбият язып, сез бик зур популярлык казанырга мөмкинсез. Андый ихтималлык та бар. Җиңел әдәбият язу да җиңел, һәм аның укучылары күбрәк тә. Ләкин инде сез бүген интеллектуаллар изенә баскансыз, шушы издән барсагыз, сез үзегезнең аудиториягызны берәмләп гомер азагына кадәр язып җыячаксыз. Ул сезнеке генә булган аудитория булачак. Менә шунысын онытмагыз. Сез зәвыклы аудиторияны җыеп, тәрбияләп, киләсе буыннарга илтеп тапшырырлык язучылар булып үсеп җитәрсез дип ышанам. Гаепләнүчеләрне тыңлыйбыз. Беренчедән, Токташ буенча берничә сүз. Әлбәттә, мин Токташның шигырьләрен укып, шу Токташтан, мәсәлән, күптән сөйләгәннәр дигән шигырь, аягын әйтеп тигез, бакчачылар һәм башка шигырьләр, мин әлбәттә аларның аңлы рәвештә аларны укып, бу парчаларны язмадым. Әлбәттә, башта иҗат белән танышып, күп тапкыр аларны укып, аннан соң инде тормышта минем булган хәлләргә шу тәэсир иткән элементларны кушып язылды дип әйтим инде. Ләкин аңлы рәвештә кая утырып язмый әле дип, әлбәттә андай бер юк. Инде хәзер Гөлназ Әхмәдиеваның сүзен тыңлыйбыз, сорауларыгыз булса. Беренчедән, әлбәттә, бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки без һәр көнне тәнкыйть ишетмибез. Барбер язсак та, я шул бәйгеләрдә суд инде ул бигрәк тә тирәннән анализлый торган урын. Һәм мин күптәннән күзәтеп бара идем, Идел журналында чыккан суд утырышларын һәм бик тә теләп катнашырга теләп йөри идем инде күптәннән үк. Менә бүген минем хикәямне анализладыгыз, чыннан да кайбер урыннарда бөтенләй дә мин уйламаган, бөтенләй дә артык игътибар бирмәгән урыннарга тукталдыгыз. Инде Айзилә Абдрахманова диелгән монда. Мин бик күптән шушы хикәямә тәнкыйть ишетәсем килгән иде. Менә Алимҗан абыйның гына сүзләренә үземнең фикерем әйтәсем килә. Әбинең, әнкәйнең үлеме белән песи үлемен тәңгәл куюын әйтер идем. Монда Николай Шадин, минем моңарча кеше үлемен, мәетне күргәнем юк иде. Һәм мин аның ни рәвешле ятауы, ул ничек булауы, аны белмим беренчедә. Менә песине үлгән күргәнем бар. Шуңа күрә мондай параллель китердем инде. Менә кеше ничек ятаганда, аны башы төшкәнме, аны юкмы аны. Мин бер физик белән бу турыда сөйләшкәнем бар. Физик доктор, фәннәр докторы, академик. Ул әйтә, аның хатыны үлгәннән соң без аның белән интервьюда очрашкан идек. Менә ди мин элек әбиләрнең песиләре үлгәч, ни өчен шулай бик азапланганнары, хәсрәтләнгәннәрне аптырый иде. Менә мин хәзер аңлыйм ди. Анда син кемнән аерылуың мөһим түгел икән ди. Чөнки яши нерв системалары алар шуның кадәр бер-берсенә бирегеп, үрелеп үскән, үзгәргән була. Син менә шушы күпме вакыт ул физик кимәлдә дип әйтәм, физик бергәлеккә әйләнгән була һәм ул аерылып алгач, менә бу система икесе берләшкән системаның яртысын алганнан соң анда нинди система китә синнән, ул мөһим түгел дигән иде. Менә андый аңлатмада бар. Ихтияр Кыямов, әйт сүзеңне, сораулар булса әйт, ризамы син, риза түгелме?
Шуны әйтәсем килә, чынлап та киләчәктә әдәби судларда язучының оригинал текстын карасак иде, редактор, мөхәррир әлбәттә кирәкле, Тукай әйтмешле кирәкле шәйдер мөхәррирнең эше, шуңа күрә барыбер мөхәррирсез булмый, ләкин инде нәкъ менә иҗатчының эшен, аның әсәрләрен тикшергәндә, аның менә коры ул язган текстны тикшерсәк иде, күңеллерәк булыр иде минемчә. Инде хәзер кемнең кулында шуның авызында ди миңа сүз бирәм. Хикәяне хикәя иткән 4 әйбер бар. Мәвзук тема, шәкел жанр, сюжет эчтәлек, киная, идея, максат, төрттіру, астыртын сүз. Бір турда әйтә, икенче мәгънә бирә. Менә бу осталык бу. Татарда име төрттіру. Biz нәрсәгә төрттергәнеңә беләм инде, турысын әйт. Име. Астарлы сүз. Астар дигән сүз менә пинжәк астына куялар, астар. Астарлы сүз. Астына салып бирә сүзне. Сүз арасыннан диге, юл арасыннан изелләр име. Кинаялы сүз. Мен ни кадәр төрттөрмәгә име. Әле тагын да бардыр ул китсәң име. Синонимлар гына әйттем сезгә име. Әсәр шунсыз була алмый. Бәхет дибез, мәхәббәт дибез, менә аңлатып та карадык хәзер генә инде име. Шул кадәр олы сораулар булар, әле аларга җавап биргән кеше юк. Маташып карыйбыз әсәрләребез белән име. Бәхет нәрсә ул икәнен аңлатучы юк бүгенге көндә. Һәркемнең үз бәхете. Һәркем үзенчә аңлый име. Менә әсәрләрдә шул бара ди. Мин инде теге интеллектуал дип, зиялылар эше дип тә атар идем. Зиялылар, ул зиялы дигән сүз инде ул нәселгә барып тоташа, нәселләндек дигән сүз, ул интеллект дигән сүзнең зиялылар катлавы. Катлам бар, бутамаска кирәк. Җир катламы. Анда имен нифет ята. Әҗәмгатьнең катлавы бар. Икесе бер сүз кебек име. Менә монда име катлаулар күп. Йөрәкле йөзекне мин кабул итәм. Йөрәкне урталай белгәннән соң йөзек барлыкка килә аламы икән? Кашлы йөзек дип әйтәбез бит инде. Ул хризолитовый кашлар бар, алмаз кашлар бар име. Менә йөрәк бит инде менә монда иттер кызлар инде менә булай күрсәтәсез бит әле, мин күрсәтә дә белмим инде. Менә булай иттереп күрсәтәләр бит инде. Менә хәзер шуны бүл. Менә нәрсә кала. Булай әле име йөрәк. Уйларга кирәк бу турыда име. Әнкәй мәсьәләсендә менә Шаба ягында кайнанага әнкәй диләр. Үз әнисенә, минем хатын үз әнисенә әни ди. Минем әнигә әнкәй ди. Мактанышта да шулай. Бу бик кызык әйбер бу име. Бу бүйек әйбер бу. Моны име төрлечә. Ул әнигенә, бу әнкәй. Ирнең анасы әнкәй. Менә нәрсә ул бит? Ул хөрмәт, ул әнкәйдән алынган, ңа күчкән, анаңны авазы юк әнкәй дигәндә. Ләкин без әнкәй дибез, аңкау белән әйтәбез. Әнкәй, беләсеңме, мин инде тиздән сине куып тотам. Җитәм булырга. Менә шамалагыз үзегез, мин тәкъдим итәм. Мин инде сине куып җитәм. Яш буенча. Куып тотам, тоту име фактически фәгалият, фигыл. Сайлагыз, ондан соң молодец деген. Bütün әбиләр молодец булам. Әйтерсең үзебездә, машалла балам. Астагфирулла дигән башкачарак инде. Субханалла балам, булдырасың балам. Әфәрин балам дигән сүзләрне без оныттык. Молодец улым, булдырасың. Күмәләр дигән сүзне бик нык алыштырдык біз. Татарлар хәзер без тел культурасын югалтып барабыз. Әдәбиятта да һәм радио, телевидениедә да татар теле ямьсез тел, кырама телгә әверелеп бетте.
интеллектуаллыгын югалтты, зиялылыгын югалтты. Име Казаннан алып кайтканнар иртәгә иртән күмәләр. Үләксәне күмәләрме? Ерлиләр. Жер куенына тапшыралар. Ах, нинди матур име. Гүр иясе булды. Менә синонимлар. Әнине күмеп килдем әле. Астагфирулла. Астагфирулла. Нинди ямсыз сүз. Татар бит үлем дигән сүзне гомумән кулланмый. Вафат булды, һәлак булды, рихлат итте. Теге дөньяга күчте ди. Үлем сүзен кулланмый татар. Нинди интеллектуал тел булган. Шуны сакларга кирәк. Менә монда кызык бер әйбер бит. Көз җитте минем курткам, үзен кем дип белгәндер. Берәүне дә кисәтмичә кичерәеп куярга булган. Менә ул кызык әйбер. Менә бу киная әйбер башкача карау инде. Минем курткам кичерәйде генә дип әйтеп була дигән. Ләкин бу нәрсәдән чыккан бу минем рөхсәттән башка менә дигән әйбер. Акылдан шаша. Акылдан язамы? Акылдан шашамы? Яки шаша гынадыр. Шаша гына. Шашып йөрин шундаймы? Шашынды имен. Акылдан язып була. Акылдан шашып булмый. Бу нюанс бу. Ләкин телне белдергә кирәк бу мәсьәләдә. Тукта күзлегем дөрес күрмәй булган. Аның белән элеккечә сөйләшеп утырырга хыяллансам да, хәле авыр булганга күрә, борчырмын дип янына кирергә курыктым. Басмадым. Янына кирергә басмадым. Курыку ул үләргә ята торган кешегә курыкты. Бит ул әбисеннән курыкмый, мәйеттән курыкмый ул Кыйынсына басмадым. Кыймады. Менә ул шул кадәр матур монда киреп утырачак, курыктым, ул урынында түгел. Анасын диде. Караватта аппак юрган астында бер кеше ята. Мәйеттер бәлки. Мәйет куркынычсыз, мин аңлыйм. Бит моны кеше булгач тире була. Мәйет ул инде жасад, яки жасад дигән сүзне кулланырга кирәк. Кеше жасады, әнкәйнең жасады ята. Менә моны уйларга кирәк. Дәшәм белән индәшәмне бутыйбыз, профессионал язучыларда бутыйсыз гына түгел. Әнкәй, без кайттык дип көчкә дәшәм. Шакырамы? Кунакка яшты, мишәрчә була. Кунакка дәште, кунак чакырды була. Дәшәм, бу кунакка чакырмый бит, без кайттык дип игълан итә. Индәшәм булса име. Дәшәм бар, чакыру дигән сүз. Индәшәм, туктап тор әле син. Менә бу акликнуть дигән сүз. Тегешеп приглашать дигән сүз. Бу элементар әйберләр булар. Ләкин аны белергә кирәк. Батулланың Анам теле дигән китабын укырга кирәк. Ул китап китендә бар әле хәзергә. Апаң сеңлең ишегез кымган белән су ташып торсыз менә. Апаң сеңнең һәм син кымган белән. Һәм дигән сүз монда литератур шинага әверелә. Нурихан Фаттах сызгыра торган укларын бер генә һәм сүздә кулланмыйча язып чыкты романны. Нурихан антихәмский. Ул һәмне яратмый. Ул фарсыдан кергән төркегез кирмәде ул. Мин һәм Габдулла урманга киттек дип сөйләшми татар. Габдулла белән урманга җиләк ашарга бардык дип сөйләшә. Шундый фәлсәфи уйлар анда бүген. Фәлсәфи артык. Претендует на литературщину име. Менә шундый уйлар аның башында. Аның фәлсәфи икәнлеген без белмибез бит. Автор белә. Шуңа күрә аны язганда име. Фәлсәфи хикая дигәнне мин яратмыйм. Сатирик хикая дигәнне мин яратмыйм. Укыгач күрербез. Хикая генә дип куйыгыз. Аның әмеренә буйсынган сыман кабалана, калтырана. Кабаланып калтырап буламы икән? Уйлап карагыз әле күз алдына. Мин кабалана, ашык-бышык ашыйм. Кабалана киемнәрне тутырам, име. Бендәге усак кәүсәсе кабалана калтыраналар. Ничек? Каядыр ашыгалармы? Урынлы түгел. Җимгак. Әйдәгез булай дик.
Татарстан Республикасы Язучылар берлеге һәм Идел журналы каршындагы Татарстан әдәби суд утырышы Казый Равет Батулла катнашында бер төркем яшь иҗатчыларның аерым алганда Ильяс Хаҗиев, Айзилә Абдрахманова, Гөлназ Әхмәдиева, Ихтияр Кыймовларның укучыдан оң эшчәнлеге таләп итә торган әсәрләрен тикшерде. Интеллектуаллар, зиялылар эше буенча Татарстан әдәби суды төбәгендәге карарны чыгарды. Мин булай дип уйлыйм. Буларның кычкырып торган бүген атарга дигән җинаяты юк. Буларның иҗат лабораториясендәге эзләнүләрнең тәҗрибәсе. Анда ялгыш та булырга мөмкин, хата да булырга мөмкин. Һәм шулай тәҗрибә туплыйлар. Инде булар инде басылып чыккан әсәрләр, исемләр яулаган, менә истә тотарсыз барыгыз әйткәннәрдә. Һәм егетләр, кызлар бик кызык эш башлаганнар. Менә зиялылар әдәбиятын тудырырга бер адым бу. Менә бу аның әһәмияте шунда. Уйланырга кирәк Туры менә бит гади сүз белән генә түгел, фәлсәфи фикерләр йөртергә өйрәтә торган әйбер бу. Пушкин закон Божийны үткән, ләкин поп булмаган бит. Тукай муллалыкка укыган, ләкин бит ул мулла булып китмәгән. Шагыйрь булган. Динне белергә кирәк. Библияны белергә кирәк, Коръәнне белергә кирәк, Зараастрны белергә кирәк. Язучы bütün әйберләрне белергә тиеш. Сезнең эшегез шу хәзер интеллект җыю. Мәсәлән, Тукайның иң катлаулы, иң кызыклы һәм бер генә кеше дә сүз кузгатмаган шигыре нинди шигырь? Тукайны без беләбез, 5 томлыгын яттан беләбез, Нинди шигыре? Синде бар, фәлсәфи шигыре. Шаккаткыш, Ул миграж дип атала. Ачып укыгыз, аңламассыз сез аны. Чөнки сез ядерный физиканы белмисез. Тукай каян белгән ядерный физиканы? Интуиция. Чөнки ул Коръәнне белгән. Коръәндә бар андый күренеш. Шуңа күрә ул интуицияны килгән, миграж дигән фигырны алган Мөхәммәд пәйгамбәрнең күккә ашуы дип атала. Миграж баскычлар буенча менгән ул. Секундның миллионнан бер өлешендә була бу хәл. Мизгел ичендә төшә. Бу ядерный физикада бар. Голограмма бар. Бер кисәкчек ике урында була, ана физик утыра безнең монда бит. Бер кисәкчек, юк, копиясе түгел. Ядерный физикада бер кисәкчек ике урында тора ала. Кызык әйберләр бар дөньяда. Менә шуларны өйрәнегез. Дәрес тәмам. Дөресен әйткәндә, мин бүген тәнкыйть котырак булыр дип уйлаган идем. Һәм күпмедер дәрәҗәдә бәлки мактау күбрәктә булгандыр дип сиздем мин үзем. Ләкин шуңа да карамастан бик төпле һәм тирәннән өйрәнелгән фикерләрне ишеттем үземнең иҗатыма карата. Һәм мин алар белән әйе килешәм. Алар минем күбесенчә тиз язып атканлыктан, бәлки тормыш тәҗрибәсе җитеп бетмәгәнлектән булгандыр. Менә гаепләүчеләргә таратылган текстта күпмедер өлешендә минем сүзләр булмавын мин күреп алдым. Шуңа күрә бу әзгенә минем күңелемә тиде. Шуңа да карамастан мин судны үткәрүчеләргә һәм Казан утлары журналына, bütün тикшергән язучыларга бик зур рәхмәтемне җиткерәм, чөнки бик күп яңа фикерләр ишеттем һәм киләчәктә дә әгәр дә иҗатымны өйрәнергә тагын анализларга алынсалар, суд үткәрергә теләсәләр, мин бик теләп анда катнашыр идем. Бүгенге тәнкыйть белән мин әлбәттә килешәм, чөнки без әле үзебезнең иҗатның башында гына дип әйтәм. Һәм рәхмәт әйтәсе килә. Гомумән бу мөмкинлек өчен һәм безнең иҗатка шундый игътибар булган өчен рәхмәт әйтәсе килә һәрбер бүген катнашкан кешегә. Мин бик күптән әдәби судта катнашырга ялынган идем. Нәкъ менә шушы хикәямә тәнкыйть ишетәсем килде. Шуңа күрә килгәндә үк мин тәнкыйтькә әзер идем. Мин тәнкыйтьне бик теләдем. Бу фикерләр белән күбесе белән килешәм. Кимчелекләр бар. Алга таба ул кимчелекләрне төзәтергә тырышачакмын. Мондый мөмкинлек өчен
казыйларга да, оештыручыларга да бик зур рәхмәт. Әдәби мәхкәмәдә катнашу минем өчен бик олы тәҗрибә булды, чөнки мин инде күптәннән бирле бу тапшыруны, бу күренешне күзәтеп барам һәм һәр әдәби судның чыгарылышы бик зур кызыксыну уята иде миндә. Һәм бүген инде биредә үзем дә гаепләнүче сыйфатында катнашу минем өчен бик күңелле һәм файдалы булды дип әйтер идем. Чөнки биредә ишетелгән тәнкыйть сүзләре, мактау сүзләре, гомумән язучылар, олы язучылар фикерләре минем иҗатыма уңай йогынты ясар дип һич икеләнмичә әйтә алам. Чөнки ул әйтелгән фикерләр туплангач, алар яңа әсәрләремдә инде көчле яңгыраган фикерләр һәм көчле яңгыраган идеялар, яңа образлар тудырырга ярдәм итәр дип уйлыйм. Шуңа күрә рәхмәттән башка сүзем юк.